Зәңгәр беретлы күкне кылачлаучылар алар Россия армиясының элитасы санала. Бүген 2 август һава десант гаскәрләре көне. Бүтән ил десантчылары аның оешуына 89 ел тулуны билгеләп үтте. Башкалада чаралар һәлак булучылар истәлегенә мәңгелек ут янына чәчәкләр салудан башланды. Казанның кайсы урынында десантчыларга һәйкәл куела. Һава каһарманнары белән Фәйрүзә Мәҗитова аралашты. Әллә каян күренеп тора ВДВ көне диләр. Хезмәт иткәндә аларны берни куркытмаган кебек, бу датаны бәйрәм итәргә берни комачаулый алмый. Җил, яңгыр, яшенмә традиция буенча 2 августта десантчылар һәлак булучы хезмәттәшләрен искә алырга мәңгелек ут янына килә. Алар намус белән каһарманнарча хәрби антларын үтәде. Без аларны мәңге хәтерләрбез. Кочаклашып күрешкәч, хезмәттәге хатирәләр дә яңара. Аларны зәңгәр берет кына түгел, курку белмәс, нык түземле булырга өйрәткән һава гаскәрләре берләштерә. Бик зур бәйрәм инде ул безнең өчен. Тәртиплегенә, матугына безне каршы алабыз ел саен. Начальство хәлгә керә. Эштән җибәрәләр, отгул бирәләр. Десантник ул гомерлеккә десантник булып кала. 5 айлык әмир дә зәңгәр береттан бүген. Әтисе Азат Шаһидуллин аның киләчәктә десантчы булуын тели. Үзе 27 ел хезмәт иткән. Венгриядә 4 ел булдым, аннары 6 ел Средняя Азияда булдым, аннары 1 ел Югославиядә, аннары Республика Чечня. Россиядә һәр 5-нче ир-егет десантчы ВДВ көне зурдан күп бәйрәм ителә. Казанның Җиңү паркында һава десант гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр хөрмәтенә менә шундый һәйкәл дә барлыкка килергә тиеш. Әлегә ул фотода, проектта билгеләнгән урыны да бар инде. Тизрәк куелыр дигән теләк белән бүген десантчылар анда капсула салды. Монумент собой будет олицетворять. Һәйкәлне торгызу өчен матди ярдәм җыюны оештырдык. Һәр кеше үз өлешен кертсә, без аны инде кышка куярга да ниятлибез. Монумент әлегә планда. Ул һәр кешегә тыныч күк йөзе өчен көрәшкәннәр һәм көрәшүчеләр турында искә төшереп торачак. Фәйрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.